Минем исемем Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Мин форумда икенче ел катнашам, икенче тапкыр катнашам. Һәм инде мин бик рәхмәтле Тәбриз абый Яруллинга һәм инде бөтен оештыручыларга, чөнки алар бик зур эш эшлиләр. Бу форумнан мин көтәм яңа танышулар, яңа аралашулар, чөнки бу форум минем өчен бер зур тәҗрибә. Мин тагын килергә уйлыйм бу форумга. Киләсе елга да Алла бирсә, бәлки катнашырмын. Минем исемем Шамил, мин Санкт-Петербургтан килдем. Бу елы 3нче форумда булам инде. Безнең Санкт-Петербургтан 18 кеше җыелып делегация килде. Һәм безнең кызлар да, егетләр дә иң мөһиме бүтән регионнар белән танышып, бүтән регионнарда ничек татарлар эшлиләр, татар оешмалары ничек яши, нинди чаралар уздыралар. Һәм татар теле саклап калу буенча нинди чаралар алар уздырачаклар һәм уздыралар, нинди яңа фикерләре бар, яңа проектлар. Менә шуны беләсе килә инде безнең барыбызның дагы. Һәм бик актуаль һәм бик популяр хәзер безнең интернетта эшләү. Социаль челтәрләрдә группаларны алып бару, Инстаграмда группаларны алып бару һәм интернет аша яңа чаралар уйлап табып, бүтән регионнар белән берләшеп, шул мероприятиеләрне ничек уздыралырбыз микән дип, менә монда сөйләшмәкче булабыз инде егетләр белән кызлар белән.